Салқын қыштан соң жерге яз келе. Ол йокыга талган табигатьне уятып җибәрә. Кояш биегрәк күтәрелә. Җирне ныграк җылыта башлый. Кар эри, тамчы тама, сукмаклар буйлап шаян гөрләвекләр йөгерә. Елга күлләрдә боз китә. Бу вакытта һава торышы гел үзгәреп тора. Әле кояш кыздыра, әле көчле салкын җил исә. Язын агачлар кышкы йокыларыннан уяна. Ботакларында бөреләр барлыкка килә. Бу тал бөреләре. Алар шундый йомшак. Шуңа күрә аларны тал песиләре дип атыйлар. Тал иң беренче булып яфрак яра. Аннары башка агачлар да яшелләнә. Алма агачлар, шия һәм слива агачлары ак чәчәккә күмелә. Яз җитүен чәчәкләр дә сизә. Кар астыннан умырзаялар калка. Угияна яфрагы күке баш күренә башлый. Көннәр җылынганын сизеп, җир астыннан, агач кайрыларыннан бижәкләр чыга. Җылы яклардан кошлар кайта. Иң беренчеләрдән булып кара каргалар очып килә. Алардан соң сыерчыклар, тургайлар һәм сиртмә койрыклар кайта. Кошлар оя кыра, бала чыгара. Хайваннар да кышкы йокыларыннан уяна. Урманда аюлар, бурсыклар, керпеләр күренә башлый. Куян, төлке, бүре җылы туннарын җәйге юка туннарына алыштыра. Яз башында күпчелек хайваннар бала таба. Язның бер көне ел туйдыра диләр. Шуннан да, кешеләрнең яз көне бигрәк тә авыл җирлегендә эшләре бик күп. Игенчеләр җир эшкәртә, тары, арпа, бодай чәчә. Бакчачылар суган һәм кишер утырта. Тагын яз саф һавада уйнау өчен дә менә дигән вакыт. Син дә урамга күбрәк чыгарга тырыш. Роликларда, велосипедта йөр, балалар мәйданчыгында уйна, сәламәтлегеңне ныгыт.